Татары живут на Волге и Каме более 1000 лет. Hem Tatarlar bütün Türkiye halkları arasında her vakti birinci. Allah 80 milyonu, 42 milyon, işe 36 milyon, 12 milyon, misal Azerbaycan televizyon. Çünkü Tatar filmi edebitir. Uşun bir bay. На днях мы с моим близким другом Салим Ага Даулятшиным посетили один частный музей в глухом татарском ауле Янга-Сала Рыбнослободского района недалеко от Камы. Да, татары здесь, на Волге и Каме, жили очень давно, более 1000 лет назад. Хотя о них распространяли разные черные легенды. То говорили, что они потомки каких-то страшных диких татаро-монгол, пришедших сюда из каких-то дальних восточных степей и покоривших все мирные народы Евразии. Потом говорили, что татары – это вовсе не татары. Татар, мол, вырезал сам лично Чингисхан, всех поголовно. Татары – это не татары, а местные булгары, такие же мирные, как и другие народы. Также пострадали от диких орд Чингисхана и Батыя. Теперь же говорят, что татары – это якобы какие-то рабы-кипчаки, которых царские власти в конце XIX века насильно перевели из каких-то, опять же, степей в Казанскую губернию и сделали из них каких-то торговцев, посредников для того, чтобы с их помощью завоевать народы Центральной Азии и другие тюркские народы. Да мало ли каких черных легенд придумают о татарах. Но правда все равно вырвется наружу. Она уже вырвалась. Она лежит у нас прямо под ногами, под землей. Надо копнуть немножко и вытащить ее на Божий свет. Вот этим мы сейчас и займемся. Это вот как раз, допустим, никто ведь не назвал там Татарский пролив или Тартарии, например. Это все очень древние. Ну, каждый народ хочет себя вот как-то поднять, вот кому-то это или опустить вглубь веков. Это удается, потому что, вот, например, казахам, я за них очень счастлив, но им на тарелке принесли государственность. Они все время жили под нашей тенью. Мы им ислам принесли, мы их обучали, наши муллы. Все, как говорится, все они, и мы от этого натиска, первые же татары попались под Русь, они все время их защищали. Они под нашей тенью жили и живут до сих пор. То же самое, узбеки, там, конечно, уже другое влияние. Там уже иранское влияние, фарси влияние, там таджики, это уже там персы, уже другое перемешивание, потому что там очень это древняя сторона, потому что это географически у них расположена вот эта Ферганская долина, вот. Пожалуйста, вот теперешняя Турция, это тоже еще только Золотая Орде, там 1400 лет тому назад, из небольшого того, например, 1500 человек, из этого они там воинственные, из этого пошло, и вот они получили вот такое развитие. Я хочу сказать, а здесь мы говорим вот булгары. Так хоть булгар возьми, копчаков возьми, татар возьми, всех возьми, они все одни народа, но имеющие разные названия. У них язык один, тенгрианство было. Вот мы сейчас исламские страны вот объединяются по религии, они объединялись по обычаям жизни, по языку они объединялись в основном, у них были свои верования, вот объединяет всегда вот это вот, а то, что они разные, это их уже разъединяет. Вот сейчас тоже хотят всех объединить, а как можно их объединить? Вот. Мына хәзер, например, сәясәткә күчсәк, әйтәләр. Вот бетәбез тегеләй булай дип куркалар. Безнең артта 300 миллион төрки халык. Безнең телдә сөйләшәләр, безнең диндә, безнең гырыф гадәттә, һәм алар көннән-көн күбәяләр, көннән-көн ныгыйлар.
Алар сугышмыйлар. Менә хәзер күз алдында безнең Төркия кешәйме, Азәрбайҗан нишләде? Хәзер казаклар бик күп артта. Үзбәкләр алар 8 миллионнан 36 миллион хәзер үзбәгиме. Ул бит без белмибез иртәгә нәрсә буласын. Шундый сәясәт. Вот, ну, Афанди, вот такой вопрос. Вот можно посмотреть преемственность. Вот 1000 лет, вот такие были орудия сельхозтруда, 500 лет назад. И сегодня вот можем посмотреть вот эту преемственность, что она идет и 1000 лет назад, и 500, и вот, может, 19 век. Вот какие можно посмотреть эти экспонаты? Экспонаты. Мәсәлән, менә моңа вот этому 100 лет. 1000, наверное. Этому 100 лет. Выносят. Вот этому 700 лет. 700 лет. Вот эти две золотардынские имя. На что? Бу лущинка, теге чыра куялар. Лущинка вот так долго горит, вот так быстрее горит, вот так быстро горит, и любой толщину лущинку можно поставить, его бревно делаешь. Вот одна и та же стиль. Ни интернета, ни телефона. Дед учил сына, сын внука, поколение, вот так шло. Вот самый древний. Вот золотардынские, вот эти древние, это? Вот древние, вот это тоже, вот у них даже здесь круги есть, видите? Это круги? какое время? Это золотардынские. Вот, ну, Золотая Орда ведь она тоже, вот, например, начиная 1936 года, имя, заканчивая, даже, вот мы говорим Казанское ханство, это откуда-то просто взятое. Это нет Казанского ханства. Это не Казанское ханство, это поздний период Золотой Орды. Золотая Орда. Она продолжалась Золотая Орда. Вот некоторые говорят, нет монет Казанского ханства. Да есть монеты, они золотоордынские, это просто поздний период. Казанское ханство жило где-то 100 лет, ну 104 года, например. Из этой подборки самый свежий, вот самый свежий, ему 100 лет. Вот. Да таких это много. Вот хочу сказать. Все одинаковое. Все одинаковое. Мне мында золотоордынский, вот я хочу сказать, тогда все было имя, вот, пожалуйста, золотоордынский, зубы дергали, это вращенные, стоматологический был? Меня сверло, это все золотоордынский, любые инструменты, какие есть, все инструменты здесь есть. Меня был такой, это очень древние. Вот такой, юканы кайралар бит әле, нәрсә диләр әле аны? Юка кайрап шабаташлыйлар, ни эшлиләр, типа шило, что ли? Менә шундый әйбер бу, менә бу очень древние эти инструменты. Вот, менә минем әйтәсем килә, менә монда бер әйбер күрсәтим әле. Менә даже в музеях, государственных музеях. Вот, пожалуйста, полный комплект весов. Бер мыскал 4 грамм. 2 мыскал, 8 грамм, 3 мыскал, 12 грамм, и так пошло. Мыскал, ол самый элементарный, самый маленький измеряемый вещь. Менә безнең хәзер бит 5, 10, 15 бара. Элек татарларда барган 4, 8, 12, 16. Бер мыскал. Менә кешегә әйтәләр бит, нишләп син мине мыскаллыйсың диләр. Казанда бар иконалар музейеме? Шамаиллар музее юк. Безнең авылда һәр йортка кирсәң, һәрберсендә шамаил бар. Һәм без аларны җыярга тырыш. Менә миндә 30дан артык, минем иптәш малайда 40тан артык шамаил бар. Менә, пожалуйста, менә шамаил, бу шамаилгә язылган. Ханнар мәчете Сөембикә манарасы төзелде 1535 елда. Ул шул чорда төзелгәнме, төзелмәгәнме, ул шулай язылган, ул халыкның генетик хәтере булган, әйме. Чөнки менә аның бит үзенең архитектурасы бар шамаилнең, үзенең аның каллиграфиясе бар аның, үзенең сәнгати яктан шундый матур эшләнеше бар, аның буяулары, төсләре. Менә бу эшләнгән мисал өчен. Менә тегесен Күкмарадан алып кайттым. Менә алар миндә бик күп төрле шамаиллар бар. Менә әгәр менә кайчан чыгарган бу шамаил? Бу беләсең, моңа бер мин белгәнегенә 70-80 ел бар. Бу нигә? Ну мин белмим аның кайчан ясаганнарын. Ну бит аны әле ясагач та ул аны каяндыр алган, каяндыр күчергән ул шамаилне. Менә шул шамаилләрдән әгәр бер музей ясасалар, дәүләт музей ясасалар, мин аларны бирер идем дим. Чөнки Казанда аны кеше күбрәк күрер иде. Менә буларга хәзер реставрация кирәк. Алар бит әнә бөтенесе төрле. Аналар бөтенесе төрле. Алар аның миндә тигендә бик күп алар. Минем әйтәс килгән фикер менә нинди халыкның зур байлыгы, ул инде менә шулай юкка чыга бара. Ул хәзер төрле кешенең төрледә, кемнең кайда ята, инде кайда шкаф артында ята, ул кайда мөче алсында ятулары да бар. Мин аларны инде бисәләр җыям, туплый, менә нинди матурлары бар аларның. Минем кулъязмаларым бик күп, мин аларны инде капчык теге Казанга Кушарит мәчетенә ташлыдым. Кулъязмалар бүлегенә дә ташлыдым, һәм үземдә дә бик күп, чөнки анда игътибарсызлык күрсәттеләр дә, мин аларны хәзер кирәк булса менә фотога төшереп алыгыз дим. Монда фарсы телендә дә бар, монда гарәп телендә дә бар, ике татар кулъязмалары да бар. Кулдан язылганнар монда барсы дагы бөтенесе кулдан язылганнар. Шуңа күрә аны бер яктан тегендә ул әйбәтрәк сакланыр иде. Ну мин аларга һәр вакыт әйтәм, менә алыгыз нитегез дип. Менә монда кулъязмалар. Әле минем әнә тегендә
капчыгы белән торак кул язмалар. Кул язмалар, аларны теге биләр җыеп яндырып җиргәннәр. Әйе, элек атлар белән ташып, менә менә Кызыл Йолдыз районында атлар белән ташып миңа шулай сөйлиләр инде. Атлар белән ташып һәр авылдан МВДның ишек алдында көне-төне җанадыр иде китапны. Теге имеш булар үткән заман кирәкми, гарәпне менә шулай юкка чыгарганнар дөрес әйтәсез. Татарлар нишләгәннәр әтишегедер. Чтобы шулай яндырмаска, алар кеше вафат булгач, Зиратка күмгәннәр. Зиратта күмгәннәр. Күмгәннәр, дөрес. Аннары суларга батырганнар, дөрес әйтәсез. Зират кешеләренә күмгәннәр. нихәтле булган бит ул. Тик күп булган. Ни буенча, грамота буенча иң күп изданиялар чыккан татарларның революция хәле 15 меңнән артык издание чыккан. Тираж түгел, 15 мең төрле әйбер чыккан име. Һәм татарлар менә шу бөтен төрки халыклары арасында һәр вакытны беренче чыккан. Менә хәзер ул татарлар турында сөйләсәң менә булай. Хәзер 14 тел бар бит име? 14 дөньяви тел. Аның татар теле 14 берсе. Ә нишләп татар теле? Нишләп 5 миллион ярым дигән санаган татарның татар теле кергән анда? Нишләп анда 80 миллионы төрки тел түгел? Нишләп 36 миллион үзбәк түгел? Нишләп 12 миллион мисал өчен менә Азәрбайҗан теле түгел? Чөнки татар теле ул әдәби тел. Ул шундый бай. Татар теленең 80 мең сүзлеге бар. Ә менә мисал өчен Казакстанда 12 мең генә. Менә әле мин күптән түгел генә бер үзбәк малаеннан сораган идем, менә сездә красивый ничек ди. Уйлады, чырайлы ди. Менә бездә әйтәләр, нәрсә чырайын сатып торасың дибиме? Ә бездә чырайлыны саный башласаң, чибәр, матур, гүзәл, теге соклангыч, мәхәббәтле, бик күп төрләре бар име. Чөнки казак белән үзбәк алар бер-берсен аңламыйлар. Ә татар аларның икесен дә яхшы аңлый. Чөнки безнең 80 мең сүз бар. Аларда булмаган сүз бездә бар, тегеләрендә булмаган бездә сүз бар. Ә аларның бер-берсенең сүзләре юк. Менә шуңа күрә татар теле ул дөньяви тел, ул бик бай тел. Татарларда 100 кешегә бер мәктәп булган инде. Ә русларда 1000 ярымга бер приходской школа булган. Ул Ленин аның турында да сөйләде, Ленин. Әйе. Нурлы әфәнде, менә татар милләтенең киләчәге бармы? Беләсезме? Менә ул бит табигать ул көрәш. Үсемлекләрдә көрәшә, җанварларда бер-берсе белән көрәшә, һәр кем исән калу омтылышы бар име. Менә һәм алар берсе генә аерымына көрәш исән кала алмыйлар. Менә мин карыйм алмагашка кырмыскалар ташыйлар тегендә, теге кичкенә генә бит ташыйлар. Битләр нине ашыйлар да, булар шуны ашыйлар, менә коллективный шундый хезмәтне кафада кебегме. Менә без дәген үзебез генә бәлки сакланып кала алмабыз. Әмма безнең име менә ислам дине. Мәсәлән, миллиард ярым кеше бар ислам име. Ну мин ислам дәүләтен булай дип әйтәм. Татар бетсә дә ислам дәүләте бетмәй. Ислам бетмәй ул, татар бетсә дә. Ә менә киресенчә тел бетсә, татар бетә. Менә шуңа күрә монда бөтен нәрсә күбрәк телгә кайтып кала. Ислам бетмәй, безнең тел бетү куркынычы бар. Әмма шул ук вакытта безнең артта 300 миллион төрки дәүләтләр тора. Алар безнең телдә практически сөйләшәләр. Без бер телдә сөйләшәбез. Анда ниндидер теге үзенчәлекләр белән. Шуңа күрә һәм ул дәүләтләр алар бөтенсе шундый тиз үсештә. Менә Төркия, Үзбәкстан, Азәрбайҗан алар шул хәле тиз үсә. Казакстан, Шул хәле аларның Кыргызстан, аларның шундый теге технологиялары арта, име, мөмкинчелекләре арта. Шуңа күрә мин теге татар үзе генә калса ул аңа авыр булыр. Әмма ул менә шушы берләшмәдә ул исән чыгачак дигән шундый өметем бар минем киләчәккә. Аминь. Шулай булсын.